Айдар әфәнде, Татарстанның ең яхшы җырчылары, артистлары, сәнгать әһелләре Башкортстаннан дигән фикер бар. Менә сез дә кайчандыр Казанга килгәнсез һәм шул елларны искә алып, 90-нчы елларда килгәндә, анда үзгәртеп кору чорларының уже уртасы, менә ул вакыттагы Казан һәм бүгенге Казан нәрсәсе белән аерыла? Менә татарлык үстеме, Казан үзгәрдеме? Әлбәттә, Казан матурланды. Әмма Казанның ниндидер бер кайпылчыгын югалттык кебек мәңгелеккә. Менә шул әзрәк кенә тыңгылык бирми. Болай Казан әлбәттә матурланды. Мин бик йөрәгем әрни менә шушы борынгы йортларны саклап калып буладыр. Мин үзем архитектор да, төзүче дә түгелмен, әмма ләкин иманым камил алар күренеп торадыр. Менә дигән ныклы йортлар һәм аларны реставрацияләргә кирәк иде, әлбәттә. Аларны тургызырга кирәк иде. Аларны ничектер бульдозер белән аткан кебек, бөтенсен бергә эшереп атып ташлаган йортлар бик күп булды. Менә дигән матур йортлар юкка чыктылар. 2017 елдагы бу мәктәпләрдәге реформаларны сез ничегрәк кичердегез, Айдар әфәнде? Бүтән табигый татар кебек йөрәгем әрнеп, әлбәттә кичердем. Бу минем өчен бик нык авыр хәл булды. Үзегезне бүген менә нинди җырчы итеп тасвирлар идегез? Нәрсәгә ирешә алдыммы, юкмы дигән сорауга. Гомумән ирешә алдым. Минем максат белемле, зыялы җырчы, милли җырчы булу иде. Милли җырчы ул шул ук дөнья классикасында җырлый алу, үзебезнең урыс классикасында, татар классикасында җырлый алу, әлбәттә халык җырларын җырлый алу һәм эстраданы җырлый алу кирәк булганда. Халыкның затлы җырга ихтияҗы бармы? Ихтияж бар һәм ул булырга тиеш. Һәм ул ихтияжны безнең бит мәдәният министрлыгы да бар. Безнең республикабыз бар. Үзенә күрә Россия эчендә булса дәүләтебез бар дигәндә. Шуңа күрә мәдәният министрлыгы һәм безнең дәүләтебез ул ихтияжны шулай ук җылытып торырга тиеш, шулай ук булдырып торырга тиеш ул ихтияжны. Ул ихтияж булырга тиеш. Нишләптер менә бездә шундый ялган һәм ялгыш фикер йөри, нишләптер татарча җырлау ул безнең татар эстрадасы гына, ул безнең татар җырчылары дигән кебек. Менә мәсәлән син дөнья классикасын җырласаң, татар классикасын, урыс классикасын җырласаң, ул безнең татар җырчылары түгел дигән. Татар җырчылары нишләп алар дөнья классикасын җырламаска тиешләр? Алар да татар җырчылары. Алар татар җырчылары һәм аларны шулай ук эстрада җырчылары кебек итеп пропагандаларга кирәк. Телевидениедә, радиода. Радио, телевидение пропагандаламаса, алар халыкка бик кермәй һәм ихтияж да әлбәттә кими. Әмма ләкин ихтияж бөтенләй бетмәячәк. Затлы җырга, затлы җырчыларга ихтияж бар һәм булачак, аны арттырырга кирәк. Бөтен нәрсәне коммерция гына калдырырга кирәкми. Нишләгәндә ул безнең югары сәнгать, ул шул ук безнең герб, флаг кебек һәрбер үзе хөрмәт иткән милләтнең үзенең югары сәнгате булырга тиеш. Концертлар күбрәк булырга тиеш. Һәм концертларда ниндидер очраклы гына режиссерлар түгел, теге үзенең таныш-белешләрен җыештырып алып җырлаткан һәрбер концертларда. Үзгәреш җилен карадыгызмы, Айдар әфәнде? Һәм нинди фикерләр калды? Дөресен әйткәндә, үзгәреш җилен булай тулаем карамадым. Нишләгәндә мин аңладым анда нәрсә икән. Нәрсә соң, менә ул да Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның татар эстрадасы белән канәгать булмавы нәтиҗәсендә барлыкка килгән фестиваль иде. Һәм анда татар классикасы яңадан ниндидер яңа жанрларга төреп бирелү иде максаты. Менә ирешелдеме, юкмы бу максатка, яисә юкмы? Мин уйлыйм, ул минем бу шәхси фикерем, әлбәттә. Мин уйлыйм, ул кирәкмәгән кеберәк эш дип. Әмма ләкин кирәк инде, нәрсә булса да, нәрсә эшләнсә дә кирәк. Әмма ләкин мин ишетүемчә анда бик күп акчалар бүленә һәм ниндидер. Ул концерт буларак бик кызыклы, әмма ләкин үзгәреш җиле буларак ул бернәрсә дә үзгәртми.
Анда бернинди яңалык юк. Әгәр дә син, мәсәлән, сандугачны җырлыйсың икән, син сандугачны тиешенчә әйтеп җырларга кирәк. Анда бернәрсә үзгәртергә кирәк. Әйбәт җырларга кирәк, шул гына. Инде критерийлар буенча сайлыйлардыр ул җырчыларны. Алар сами пьют, сами гуляют дигән кебек. Шәптер шул. Бер шамарак бер җырчылар шул бер тирәдә йөриләр. Һәм 3 ел дәвамында бер үк кешеләр булды. Шулайрак. Мин аңлайм аны, нигә алай икән. Эстрада җырчылары алар халык арасында бик танылган, алар халык арасында бик күп эшлиләр. Менә сез кайсысына керәсез, үзегезне кайсы җырчы итеп саныйсыз? Татар эстрада җырчылары дигәннәрегез менә сәхнәгә чыгып, ниндидер элек бухгалтериядә эшләгән, кайдыр башка өлкәдә төзүчелеккә укыган, кемдер килеп җырлый башласа һәм халыкчан итеп, ана урамдан алып кер любой кешене. Алар да шулай ук җырлаячаклар. Шулай итеп җырласа, нишләптер алар татар эстрада җырчылары. Нихәтле начаррак шулхәтле татар эстрадасы җырчысы була микән? Алар үзләре җырлаган көйнең биткәнендә көй бетмичә торып баш имиләр икәнен дә белмәгән ул алар татар эстрада җырчылары була микән? Татар эстрада җырчылары алар мотлак надан булырга тиешләр микән? Җырчылар арасында кемнең күбрәк халтурысы күбрәк хәзер. Хәзер авторитетлар шулар, кемнәр күбрәк туйларда йөриләр, кемнәр күбрәк мәҗлесләрдә йөриләр, кем күбрәк акча эшләп, менә кем күбрәк концертлар эшли, менә әйтик, Тямаев күп безнең кассалы җырчылар бар бит инде. Менә шуларның дәрәҗәсе хәзер зур. Сез килешәсезме, менә алар никадәр теге бәлки белемләре дә юктыр, алар үзләре аны таныйлар да, ләкин алар татарча җырлыйлар, татар тамашачысын үзләренә каратып утыралар. Менә сез моның белән килешәсезме? Начар булса да, ләкин ул татарча башкара, үз тирәсендә татар мөхитен булдыра, татар тамашачысын ничектер кызыктырып тора. Менә сез әйтәсез, начар булса да дип. Нигә начар эшләргә? Яхшы эшләргә тырышырга кирәк. Яхшы эшләргә тырышырга кирәк. Менә бездә бит әле Мәдәният министрлыгы дигән оешмада бар. Министрлыкта бар. Ул министрлык менә шушы яхшы җырчыларны җыеп, яхшы режиссерлар белән аларны менә нәрсәдер үзгәрешле кебек түгел. Менә җырларны ничек ул җырлар бар, җиренә җиткереп, менә шуларны җырлап, менә шу концертларны шулай татар тамашачысын шунда җыярга, эстрадасында, нигендә. Менә бездә бит инде эстрадада кем ничек булдыралар, шулай концерт куя хәзер. Татар хәзерге вакытта көтүшсез калган сарык көтүе күп. Ничек булдыралар, шулай эшләр. Ниндидер бер профессионал, бер белгән кеше менә моны министрлык әлеге дә кайтып кала. Алар җитәкләсен менә шушы процессны. Җырчы кем ниндидер мәсьәләне тәнкыйтьли икән, аннары хөкүмәт чараларына юл ябылырга мөмкинме? Никадәр менә җырчылар, сәнгать кешеләре ирекле? Сез үзегез җавап бирдегез инде. Бездә шулайрак, әгәр дә тәнкыйтьлеләр икән күбрәк, аларга юл ябыла. Ул ягы да бар. Андай очракларга сез үзегез тараганыгыз булдымы? Инде репрессиялар, инде басым ясау, яисә кисәтү бәлки булгаладымы сезнең очракта? Ну, ул гел бара инде шундай нәрсә, гел бара. Гомер буена. Җырчы ирекле булып кала аламы продюсерлар белән эшләгәндә, яисә юкмы? Әлбәттә, продюсер белән эшләгәндә җырчы ирекле була алмыйдыр инде. Мин гомумән әлегә бу продюсерлыктан ниндидер бер файда күргәнем юк. Кеше акча эшли инде. Кемдер менә кайсыдыр җырчылар чыннан да күренәләр. Айдар әфәнде, җырчы, татар җырчысы булып яхшы яшәп буламы? Әйбәт яшәгән җырчыларыбыз бар бит. Матур, әйбәт итеп акча эшләп, күп итеп акча эшләп, концертлардан, менә бу гастрольләрдән башлары чыкмаган акчаны шулай күп эшләгән җырчыларыбыз бар. Шуңа күрә җырчы булып та акча эшләп була димәк. Мин үзем әллә күп акча эшләүчеләр рәтенә кермим инде әлбәттә, ләкин андыйларны беләм.
Русиядәге булган икътисади вазгыятьтә күреп торабыз барыбыз да керемнәр артмый, ләкин бәяләр арта. Сез төрле җирләргә йөрисез, кешеләрнең моңзарлары ишетеләме сезгә, юкмы, һәм үзегезгә гомумән яшәү никадәр рәхәт яки авыр? Моңзарларга, гомумән кешеләрнең моңзарларына килгәндә, әлбәттә, Рәсәйдәге яшәү кимәленең түбәнәюе инде ансы күренеп тора бит инде. Соңгы 4-5 ел эчендә кимәленең төшүенә. Мин икенче яктан әйтергә, менә безнең татар теленең, татар мөхитенең түбән тәгәрәү турында. Менә бик күп регионнарда без йөргә туры килә, конгресслар буенча, концертлар белән дә һәм кайда гына барсаң да татар теленең бик нык җитез, стремительно бетеп бару күзгә чагыла. Татар мәктәпләре, татар бакчалары бөтен Рәсәй буйлап ябылалар, юкка чыгалар. Хәтта Татарстан белән Башкортстанда да алар ябылып һәм тел мөхите бетеп бара. Каядыр анда Эйфель манарасы төбендә сабантуйлар үткәреп ятканчы, Калифорниядә сабантуйлар үткәргәләгәнче, менә бу акчаларны менә шушы күрше генә торган Самара, Киров, яки шул Казан, шул Татарстан авылларында күбрәк концертлар куеп, төрле чаралар кулланып, уйласаң, мәктәпләрдә эшләргә була. Анда бит теге әйтеп бирергә түгел инде монда, акчаң булса эшләргә була. Быел зур чараларның берсе ул халык исәбен алу булачак. Башкортстанда бу мәсьәлә гел четерекле булды. Сезнең авылыгызда ничегрәк хәлләр? Кайда татар милләте барсыннан да ныграк, әзрәк бетә дисәләр, анысы Башкортстанда татар милләте бетә. Нишләгәндә Башкортстанда татар гәзитләре чыга, татар театры бар, татар концерт бригадалары бар, татар мәктәбе бар. Бер яктан, икенче яктан Саны да күп. Саны да күп. Шуннан соң менә татарлар, башкортлар татарларны башкорт итеп яздыралар дип. Шундый четерекле мәсьәлә дип үзем. Менә әле мин күреп калдым. Инде хәзер менә бу халык санын алу буенчага менә нәрсә Башкортстанда нәрсәдер эшләр майтарга әзерләнеп торалар инде халык саны алу буенча. Сез не там ищете дип әйтәсе килә минем. Башкортстанда түгел, башка регионнарда татар бетеп бара. Бик нык бетә. Кайда Башкортстанда татар бетмәй. Хәтта ул Башкортстандагы татарны башкорт дип язган сурәттә дә ул бер кайда югалмый. Ул тотып башкортча сөйләшә башламый ул беренчедән. Хәтта ул яктан килсәң. 20 елдан соң сезнең бүгенге кебек тамашачыгыз булырмы, юкмы? Татарча сөйләшүчеләр булырмы, юкмы? Кызганыч, әмма ләкин миндә шундый авыр сораулар, авыр шундый фикерләр туа башлады. Безнең татар халкы гомумән точка невозврата дигән урысча әйтеп әйтәм инде. Шул точка невозвратын үтеп барган кебек татар халкы. Нишен дигәндә точка невозврата ул ана шуны үтеп китсә, без бит инде элегрәк яшәдек, мәсәлән 90-нчы еллар башында шундый хыяллар белән менә без Татарстаныбызда үзебезнең татар телен дәүләт теле дип ясарбыз чын мәгънәсендә. Ул дәүләт теле шул ук бакчадан алып, башлангыч мәктәп, урта мәктәп һәм югары мәктәптә дә алар укытылыр һәм тора-бара камилләшә генә барыр һәм бөтен дәүләт даирәләрендә кулланылыр. Безнең белән бергә иңгә-иң яшәгән урыс һәм башка халыклар да шул ук безнең дәүләт телен белерләр дип шундый хыяллар белән яши идек бит инде. Хәзер соңгы елларда әлбәттә бөтенләй бу тел бетүгә таба бара. Һәм ни кызганыштыр, безнең халык шаң сукмый бу. Безнең аерым-аерым гына шәхесләребез, аерым-аерым кичкенә төркемнәребез шаң сугып маташалар, әмма ләкин аларны әллә ни тыңлаган кеше дә юк. Һәм аларга ниндидер бер сәер кешеләр итеп карыйлар, әзрәк кенә милләтчеләр дип. Урысларда бит инде әгәр дә кеше урыс дип
русская нәрсәкә гисә. Русский мир дип әйтсә. Русский мир дип әйтсә, ул патриот була, ә бездә татар дип беренче әйтсә, милләтче. Bütün композиторларның да җырларын яратам. Шул ук вакытта Яхинның җырларга яратам. Роман. Әле безгә нинди җыр җырлыйсыз? Әйдә сандугашны җырлыйм. Әйдә. Нинекен? Халык җырын. Давай. Егет киреп киңе күкрәгең яңгыратып Уралының буйларын Қойлардағына сайрый саны дуғаш субый қайларын далайы туғайда қойлардағына сайрый саны дуғаш субой қайларын далайы туғайда